إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаләмдәрне юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау ва алуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән Сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыела күрегез. Аллаһы Тәгалә Куръани Кәримдә безне бик күп аятларда тақвалыкка чакырды һәм шуларның берсендә әйтте: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ey iman китергән бәндәләр, мөэминнәр һәм мөэминәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә үлүдән, ягъни Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, без сезнең белән Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең саныйк дисәк санап бетерә алмаслык, сөйлик дисәк сөйләп бетерә алмаслык, уйлык дисәк уйлап башыбызга да сыйдыра алмаслык сый-хөрмәтләрендә, нигъмәтләрендә яшибез. Бездә булган, безнең күзебез күргән һәм күзебез күрмәгән һәр бер байлык, һәр бер хәерлелек, билегез, Аллаһы Тәгаләнең бөек Раббыбызның безгә булган нигъмәте булып тора. Раббыбыз Аллаһ Куръани Кәримдә нәрсә диде? "Ва ма бикум мин ни'ма фа миналлаһ." Сездә нинди генә хәерлелек булмасын, кулыгызда, кисәгездә, өстегездә, яныгызда, каршыгызда, астыгызда, өстегездә нинди генә хәерлелек, нигъмәт булмасын, фаминаллаһ. Барысы да Аллаһы Тәгаләдән диде Нәхл сүрәсенең 50-нче аятында. Һәм шушы һәм башка нигъмәтләрне әгәр дә безнең бөек Раббыбыз Аллаһ безгә үз рәхмәте белән насип итмәсә, аннан башка һич кем бу зур һәм кечкенә нигъмәтләрнең берсен дә насип итә алмас. Фатир сүрәсенең 3-нче аятында Аллаһы Тәгалә кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтте: "Я айюхан-нас, эй кешеләр, узкуру ни'маталлаһи алейкум." Аллаһы Тәгаләнең сезгә биргән нигъмәтләрен искә төшерегез. Искә алыгыз, һәр даим, онытмагыз. Хәл мин халиқин гайруллаһи ярзуқукум минас-самаи вал-ард. Аллаһы Тәгаләдән башка бармы юктан бар кылучы? Если создатель, кроме Аллаһа, Аллаһ Тәгалә сорый. Шушы бөтен нәрсәне булдыручы, безне булдыручы, шушында урнаштыручы, ярзуқукум минас-самаи. Ул сезләрне ризыкландыра күктән, сезгә күпме ризыклар бирә. Җирдән сезгә күпме ризык чыгара. Ла илаһа иллаһу. Аллаһтан башка гыйбадәткә лайык булган һич бер зат юк. Әгәр дә бөтен нәрсәне Аллаһ бирә икән,
Аллаһ Тәгалә безне ризыкландыра икән, нигә безгә кирәк башка иләһләр? Нигә без үзебезгә батыл булган, ялган булган, зәгыйф булган иләһләрне эзләп, шуларга гыйбадәт кылабыз, шуларга табынабыз? Кешеләр турында әйтәм. Аллаһ Тәгалә кешеләр диде. Аллаһыдан башка иләһ юк. Фәәннә туфакун, һәм сез никадәр адашкансыз ди. Шуңа күрә кешеләрнең көн-төн Аллаһының нигъмәтендә яшәп, үзләренә аннан башка табыну, гыйбадәт кылу өчен иләһ эзләүләре ул иң зур адашу һәм иң зур гаделсезлекләр. Аллаһының нигъмәтләре күп, алар күп төрле. Булсынмы ул синең яратып яшәгән гаиләң, тудырып үстергән, тәрбияләгән балаларың, синең белән бергә булган туган тумачаң, дус-ишләрең, синең тәнеңдә булган, тәнеңнең төрле авырулардан сәламәт булуы, ягъни саулык, сәламәтлек нигъмәте, синең тапкан малың, мал-мөлкәтең, якты көннәрең, тыныч төннәрең, һәм нигъмәтләрнең дә нигъмәте булган иман нигъмәте. Аллаһы Тәгаләгә инану, Аллаһыга гыйбадәт кылу бу иң зур нигъмәтләрдән санала. Җир һәм күкләрдә безнең өчен тагын без күрмәгән, без белмәгән, без бер кашан да күреп, белеп, аңлап бетерә алмый торган миллиардларча нигъмәтләр бардыр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва ин таудду ниъматаллаһи ла тухсуха." Әгәр дә сез Аллаһының сезгә биргәннәрен санарга уйласагыз, вот задумалысыз бер көнне, дай-ка саныйм әле мин дип. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла тухсуха." Бер кашан да санап бетерә алмаячаксыз дип. Аллаһының нигъмәтләрен санау түгел, без аларны белү өчен дә безнең акылыбыз җитми. Бер мизгел, бер секунд эчендә адәм баласының 60, 80, 100 килограммлык гәүдәсе өстән, астан, уңнан, сулдан күпме нигъмәт кабул итә. Без аны белеп тә, аңлап та бетерә алмыйбыз. Һәм бүген шушы зур нигъмәтләрнең берсе ул да булса тынычлык нигъмәте турында әйтәсем килә. Тынычлык нигъмәте. Монда хәтта мин тынычлык дигән сүздән тирәнрәк, тагын да мәгънәлерәк бер сүзне кулланыр идем. Иминлек нигъмәте. Иминлек. Син имин. Нәрсәдән? Тәнең имин авырулардан. Күңелең имин, ягъни тыныч, хауф-хатерләрдән, борчулардан. Син имин, синең җирең, илең, сугыш афаты башкасыннан. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, тормышыбызның бик күп нигъмәтләре шушы бик кыйммәтле, ләкин кызганыч күпләр тарафыннан кадерсез нигъмәт белән бәйле. Кадерсез, чөнки без аны аңлап бетерә алмыйбыз. Нинди зур байлык икәнен. Ул да булса тынычлык. Ул да булса иминлек нигъмәте. Әйе, өеңә кайткач, табының, ризык табыны, мул мөлк, мал мөлк, синең ризыгыңнан, мул ризыкларыңнан бөгелеп, сынып торсын. Ләкин иминлегең булмаса, тынычлыгың булмаса, ул ризыгыңның бер тәмен дә татымаячаксың. Шуңа күрә нәрсә диләр? Авыздан ризык үтми диләр. Кайбер тынычлыгын югалткан кешеләр, аның я баласы авырып киткән, я эшендә проблема килеп чыккан, яки врач соңгы анализларның нәтиҗәсен әйткән, синдә угроза бар, фәлән бар, тегән бар дип, табыны тулы ризык. Хатыны тегесен дә пешергән, иренең күңелен күрәм дип, бысында бер локма ризык авыздан үтми. Ни өчен? Иминлек юк. Ризыкның да тәме юк икән, иминлек булмаса. Кесәң тулы акчаң, сәүдәң гөрләп бара, кибетләрең эшли. Ләкин иминлекне еш кына без акча белән сатып алып булмый икәнен беләбез. Кай вакыт башка хәсрәт төшсә, акча да кирәкми икән. Сәүдә дә кирәкми икән. Чөнки иминлегең юк, тынычлыгың юк. Әллә нинди затлы ятаклар,
йомшак мендәр ястыклар җәелә. Ләкин иминлегең булмаса, ятагың әллә нинди булса да, йокы керми күзгә. Йоклап булмый. Иминлек юк чөнки. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу нигъмәтнең никадәр зур нигъмәт, зур байлык икәнен Аллаһ Тәгалә Коръәндә күпме аятләрдә әйтә. Һәм ул аятләрдә дә иминлек дигән сүзне куллана. Чөнки ул гарәп сүзе, әмн, тынычлык, мир. Шуларның берсе Ибраһим сүрәсе. 35-нче аят. Ибраһим галәйһиссәлам ничә мең ел элек Мәккәгә килгәч, үзенең бәрәкәтле дугасын кылды. Үзенең балалары өчен, оныклары өчен, нәселе өчен, шул җир өчен, шундагы яшәячәк мөселманнар өчен. Нәрсә диде? Раббиҗ'ал һазал балада амина. Я Аллаһ, менә бу илне, бу җирне имин кыл диде. Тынычлык бир монда. Иминлек бир бу җиргә диде. Ваҗнубни ва бания ан нa'будал аснам. Минем балаларымны, минем тукымымны путларга табынудан, ягъни ширктән сакла диде. Ике дуга кылды, ике әйбер сорады. Беренчесе тынычлык, икенчесе таухид. Ширктән кутылу. Менә шушы әйберләр кирәк иде Ибраһимнан соң яшәячәк шушы җирләргә. Әлхәмдүлилләh. Аллаһ Тәгалә Ибраһимның дугасын кабул итте. Һәм шул җирләргә иминлек һәм таухид бирде. Шулай ук Коръәндә шушы Мәккә әһелләренә бирелгән шушы нигъмәтне Аллаһ искә төшерә. Нәрсә ди? Бу без белгән Курайш сүрәсе. Курайш сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллази ат'амахум мин җу'ъ". Аллаһ аларны ачлыктан ашатты ди. Ачлыктан имин кылды ди. Һәм нәрсә диде? Ва аманахум мин хауф. Һәм аларны хауф хәтәрдән имин кылды ди. Күңелләреннән, җирләреннән, сугыш афәтләрен, иминлекләрне алды ди. Курайш тынычсызлыкларны алды ди, иминлек бирде ди. Бу Курайш сүрәсе 4-нче аят. Һәм Ибраһимның дугасын кабул итеп, Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Әвәләм ярау анна җаална хараман амина. Аллаһ Тәгалә әйтә, күрмиләрмени алар ди. Без ди шушы харам җирләрне имин кылдык ди. Имин кылдык, тынычлык бирдек шунда, бәрәкәт бирдек ди. Анкабут сүрәсе 67-нче аят. Әйе җәмәгать, без сезнең белән дугаларыбызда ялварып сораган бик күп нигъмәтләр уйлап карагыз. Шушы нигъмәт белән бәйле. Әйе, иминлек күләгәсе астында гына тәмләп ашаган ризыгың, әлхәмдүлилләh, баллы татлы була. Иминлек астында кеше өендә рәхәтләнеп, гаиләсе белән, баласы, оныгы белән тынычлап ял итә, рәхәтлек таба. Иминлек кояшының җылы нурлары астында мөселман үзенең хәләл кәсебен төзи, хәләл сәүдәсен төзи, кибетен ача, кафасын ача, тапкан малын, хәләл булган тапкан малын рәхәтләнеп өенә алып кайта. Хатынын ашата киендерә, балаларын тәэмин итә, яхшы мәктәпләрдә укыта, рәхәтләнеп чит илләргә барып, кая диңгез, кайда ял итә, гомрәсен кыла, хаҗын кыла, рәхәтләнеп закатын бирә, мәчетләр төзи, мәдрәсәләргә ярдәм итә. Булар бөтенесе дә мөмкин. Хәл әгәр дә иминлек булса гына. Иминлек булса гына. Шуңа күрә бер елны үзебезнең татар кызына иләнгән бер егет килде. Гарәп егете. Хәзрәт, мин Шам, Сирия җирләреннән ди. Кайттым туган якка, туган шәһәргә ди. Мин ничә ел хезмәт итеп сатып алган квартирам ди. Бер яңа йорттан квартира алдым ди. Әллә кая ерак йөрмим әле дип, шул квартирның асты катыннан домның кибет алдым ди. Хәләл сәүдәм, акчам керә,
үскә менеп, рәхәтләнеп, гаиләмне күрәм, мәчет ярак түгел. Кайтсам ди, кибетем дә, фатирым да мин яшәгән дом юк ди. Юк ди, җир өстеннән киткән ди. Һәм бер кемгә бара алмый, президентка да жалоба яза алмый, интернетка да яза алмый. Юк. Юк. Әлбәттә, мөселман, инна лиллаһ ва инна илейһи раҗиғун дибез. Кибетебез, йортыбыз түгел, сәүдәбез түгел, якын кешебез киткәч тә Аллаһыдан килдек, Аллаһыга кайтабыз дип сабыр итәргә тырышабыз. Ләкин җәмәгать иминлек булмаса, бер нәрсә төзеп булмый. Әллә нинди акыллы, әллә нинди хикмәтле булсаң да. Һәм иминлек астында кеше рәхәтләнеп Раббысына гыйбадәт кыла. Әйе җәмәгать. Аллаһ безне яратты гыйбадәт кылу өчен. Аллаһыга гына кыл булу өчен. Ә гыйбадәт кылырга да, рәхәтләнеп 5 намазыңны укырга да тынычлык кирәк. Әз генә үзегезгә сорау бирегез әле. Әз генә берәр проблема килсә, битте намаз түгел, шулаймы? Намазда шуны уйлыйсың. Юк, менә тынычланып булмый, рәхәтлән. Әле кичә генә намазың әйбәте, бүген инде намазың намаз түгел. Ни өчен? Китте тынычлык. Шуңа күрә рәхәтләнеп намаз укырга да. Рәхәтләнеп мөселманга бер кемнән курыкмыйча мәчеткә намазга йөрү, уразасын тоту. Әлхәмдүлилләh, күп кардәшләребез бар бүген ел сайын гомрәгә йөриләр. 5 мәртәбә, 6, 7 мәртәбә, кайбер пенсионерларыбызны беләм 10 мәртәбә хаҗ кылдылар. Хаҗ кылдылар. Әлхәмдүлилләh, менә булар барысы да Аллаһының зур нигъмәте иминлек сәбәпле. Әлхәмдүлилләh, иминлек астында без әти-әни хакларын үтибез. Аллаһның рәхмәте, туганлык җепләрен бәйләргә тырышабыз. Ир хатынына хезмәт итә, хатын иренә хезмәт итә. Бала хакын күтәрү, аңа яхшы белем бирү, тәрбия бирү иминлек чорында барыбер нәрсә генә әйтсәк тә ансатырак була. Һәм субханаллаһ җәмәгать, менә бүген һәрберебез үзебезгә сорау бирик. Без нинди кайгылар белән яшибез? Дөнья кайгысыз булмый. Дөнья моңзарсыз булмый. Әгәр дә монда кайгы бетсә, димәк без уҗмакта. Аллаһ безне сыный, ләкин biz бүген нинди кайгылар белән яшибез. Һәм үзебезнең дугаларыбызда, төнге тәһаҗҗүдләрдә, азан белән камәт арасында, дугалар кабул булганда, әйдәгез әле уйлыйк, нинди дугалар без белән Аллаһка ялварабыз. Нәрсә сорыйбыз без андан? Нәрсәләр сорыйбыз? Әйе, берәүнең машинасы искереп китте, бу салкыннарда кабынмады, машинаны яңартсак иде, Аллаһыдан сорыйбыз. Әйе, син яшәгән квартира 2 бүлмәле, 3 бүлмәле булса шәбрәк булыр иде, хатында ризарак булыр иде миннән. Миндә һаман 14нче iPhone, хәзер 16нчы чыга инде. Шуңа күрә нәрсәдер уйларга кирәк, Раббыдан дуга кылып сорыйбыз ансында. Кемгәдер тагын бер кибет булса әйбәт, кемгәдер 2, кемгәдер ел ахырына кадәр тагын 5-не салырга кирәк. Менә шулай иттереп, һәрберебез ниндидер үз дәрәҗәбездә кайгылар белән яшибез. Аллаһыдан сорыйбыз. Ләкин әйдәгез әле сорау бирик. Бүген Газада, Палестинада яшәгән мөселманнарның кайгысы нәрсәдә? Һәм алар йылы-йылы Аллаһыдан дуга кылып сораганда, кайсысы 15нче iPhone сорый микән? Кайсысы 2 бүлмәледә яшәп 3нче бүлмәлен сорый? Мин әйтмим, сорагыз 15-не дә, 16-ны да Аллаһтан сорагыз. iPhone-да да Аллаһ кына бирә. Ләкин аларның бүген моңзарлары башка. Аларның бүген хәсрәтләре башка. Аларның бүген дугаларының иштәлеге башка җәмәгать. Шул ук Сүриядә яшәүчеләрме, башка илләрдә яшәүчеләрме? Шуңа күрә бу сорауларны үзегезгә бирегез дә Аллаһка шөкр итегез. Дөньяда проблема бер качанда бетмәячәк. Лек 90нчы елларда «Богатые тоже плачут» дигән кино бар иде. Менә «Богатые тоже плачут». Акчаң булса да, булмаса да, сәламәтлегең булса да, булмаса да, балаң булмаса да елыйсың, балаң булса да елыйсың. Дөнья сынаусыз үтми. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: кем иртә белән күзен ачса, үзенең ятагында, үзенең ятагы бар аның, шунда күзен ачты. Тәне сау сәламәт, баш авыртмый, аягы кулы йөри, күзе күрә, колагы ишетә, тәне сәламәт булса, һәм аның шушы көнгә җитәрлек ризыгы булса ди, бер иртә белән күзен ачты үз ятагында, тәне авырулардан сәламәт, һәм өченчесе, аның бер көнгә җитәрлек ризыгы бар. Иртәгәсен Аллаһ белә.
Biz бит җәмәгать безнең 1 еллык ризыгыбыз бар, ә без теге ел өчен кайгырабыз. Кайберебезнең 5 еллык ризыгы бар, ә без 5 елдан соң нәрсә булыр дип үләбез кайгыра. Ә кайберләребез 3 гомер яшәсә дә ашап бетерә алмый җыйганын. Бездән катырак кайгыра. Шуңа күрә пәйгамбәрбез нәрсә диде? 1 көнлек ризыгы бар. Менә бу кешенең каршында дөнья моның кулында ди. Әйтерсеңлә, бүтән дөнья моның кулында ди. Шуңа күрә күңелне төшерергә кирәкми. Аллаһыга шөкр итәргә кирәк. Бу хадис Имам Аль-Бухари Адабул Муфрад китабында китерде. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһы Тәгаләгә шөкр итик. Илебездә, җиребездә тынычлык булсын диек. Сугыш афатлары биткәннән соң 60-70 ел белмәдек. Нәрсә ул мобилизация? Нәрсә ул улларыбызны сугышка җибәрүне? Күрәсең, әбиләр бик каты дога кылганнардыр сугыш чорларында. Рәнҗеп, фашизмга, дошманнарга, ятим калган, тол калган күпме кеше дога кылгандыр. Шуларның догасы белән менә җитте безгә 60-70 елга. Әй Аллаһ Тәгалә бераз борчулар бирде. Бүген дә кемнеңдер йокысы юк, чөнки улы кырында түгел. Бүген кемнеңдер йокысы юк, чөнки газиз баласы аның шунда сугыш кырында, ул белми, исәнме, кайтырмы, юкмы. Шуңа күрә Аллаһыга шөкр итик. Дога кылыйк. Аллаһыдан сорап менә шушы нигъмәтнең кадерен белик җәмәгать, чөнки менә бу Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән иң зур нигъмәтләренең берсе булып тора. Һәм әлхәмдүлилләh, бүген яшибез. Нәрсә дисәк тә имин тормышта. Пандемия башлангач, хәтерлисезме? Бик күп кеше әйтте, "О, биттек" диделәр. Сәүдә битте, акчабыз битте, бер нәрсә эшли алмыйбыз диделәр. Кайсыбыз ашка үлде? Беребез дә ашка үлмәде. Кайсыбыз хәерчеләнде? Хәерчеләнмәдек бит. Аннары соң февраль айында Украина хәлләре башлангач, бүтән дөнья безгә ябырылды. Сез фәлән, сез тигән. Океанның теге ягындагы картаюдан акылы киткән Юсуф бабай Байден мин сезгә устрою диде. Мин сезне ашка үтерәм диде. Кашан ашка үләбез соң инде дип яшибез. Кашан соң инде аны? Әлхәмдүлилләh. Ярар, ашка үлмәдек. Ничек ашадык, шулай ашадык. Ничек яшәдек, шулай яшәдек. Аннары соң безне интернеттан өйрәтүче, акыл сатучылар нәрсә диләр? Юк, пока әйбәт әле. Менә сентябрь җиткәч, хәтерлисезме? Сентябрь җиткәч китәчәк. Все, бүтән бизнесменнар хәерчеләнеп бетәчәк. Сез ничек ашка үләчәксез? Сентябрьдә җитте, һаман ашыйбыз. Һаман ризыкланабыз. Тагын бер ел үтте, тагын бер ел. Кайсыбызның машинасы искерде шушы елларны? Әлхәмдүлилләh, мин шатланам безнең автопаркка чыккан сайын. Шатланам мин, кайберебезнең машиналары 2 урынны алып тора. Кайберләренең джиплары зур булгач, кеше йөри торган юлларга менеп басалар, крутой җегетләребез. Әзрәк скромнее надо быть. Джипта түгел, алыгыз, акчагыз булса, ләкин кеше юлларына басмагыз, бездән зарланалар еш кына. Безнең юлны каплагансыз башкасы дип. Шуңа күрә мөселман үрнәк булырга тиеш. Әлхәмдүлилләh, без горурланабыз. Без мөселманнар бер-беребезнең хәлен, байлыгын күреп шатланырга тиеш. Бу безнең мөселманнар, чөнки аның байлыгы күбрәк булган сайын аның закаты да күбрәк, без аны беләбез. Шулай бит. Аның хәйрия эшендә күпме эше бар, файдалы эшләре бар. Ул егетләребезне күреп, белеп торабыз. Әле без бөтенесен күрмибез, аларның кая тырышканнарын. Без шатланабыз, ләкин бу күрсәтә, әлхәмдүлилләh, бербез дә хәерчеләнмәдек. Яшибез, ризыкланабыз. Аллаһның рәхмәте 100гә якын мәчет Казаныбызда кешегә хезмәт итә. Кашан булганы бар? Казан ханлыгы алынганнан бирле 500 елда бүгенге көнгә кадәр шушылай булганы бармы Казанның хәле? Это золотой век мөселманнар өчен. Әлхәмдүлилләh, безнең түрәләребез, җитәкчеләребез киләләр, безгә ярдәм итәләр. Үзебезнең бабайларыбыз менә шушында алып килделәр, кулыннан җитәкләп рәисне. Рәис кирип монда нәрсә кирәк сезгә дип әйткәннән соң мәчетнең стройкасы бик тиз китте. Ничәдер ел эчендә харагыз килеп чыкты. Чөнки аның хуҗасы килгәч, артыннан сәүдәгәре дә килә, акчасы да, башкасы да килә. Менә шуңа күрә, әлбәттә, без бу әйберләргә рәхмәтле булырга тиеш. Һәм инде әлбәттә көннәрдән бер көнне безгә шушы ярдәм итеп торучы җитәкчеләребез, егетләр, менә монда алдыбызда бер зур эш тора. Нужна ваша поддержка дип әйтәләр икән. Biz de onlarını hayırlı işte должны поддержать. 15-17 Mart'ның 15-17 көннәрендә беләбез, илнең патшасын сайлау була. Әлбәттә, мин хәзер монда менеп, менә монсын сайлагыз, монсын сайламагыз дип минмәдем. Ләкин җәмәгать, без мөселманнар
әгәр дә шушы илдә яшибез икән. Без мөселманнар шушы илдәге иминлектән, аның байлыкларыннан безгә дә өлеш тия икән. Өлеш тия бит, менә бит, күренә, әлхәмдүлилләh. Инде сайлау вакыты җиткән, юк, бусы безгә түгел, это нас не касается дип, ипләп кенә үзеңнекен ашап, аннан читтә басып тору, ул дөрес түгел. Ул гадел түгел. Шуңа күрә бүген Рәсәй, бүген илебезнең хәле җәмәгать бөтен дөнья каршында җиңел түгел. Чөнки без бүген бөтен дөньяга каршы чыктык. Без бүген Европага, Америкага каршы чыктык. Ниндидер ул сугышлар турында гына әйтмим мин. Армия, гаскәр белән генә түгел. Бүген Европа әйтә, безгә хатыннан бабы не нужны, ди, мы мужики сами разберемся, ди. Шуларның патшалары кул чабалар бүген шул голубойларга. Ә безнең ил әйтте, йодрык күрсәтте. Менә без күрсәттек, безнең йодрыкны беркем дә күрми. Ә безнең патша күрсәтсә, аны күрәләр. Чөнки безнең илне дә басып бетәрләр иде. Азгынлык, бузыклык. Менә шуңа күрә җәмәгать никах, гаилә булсынмы, менә үзебезнең ничә гасырлар буенда барган традициялар булсынмы, уларны саклау җиңел түгел. Монда экономик турында әйтим дә мин. Шуңа күрә бу әйберләрдә әлбәттә без уяу булырга тиеш. Һәм күп вакытта менә шушында килеп намазын укыган егетнең, аннарысын шуларны сүгеп утыруы, шулар төзегән мәчетләрдә. Менә соңгы мин карап торам, 4-5 мәчет Татарстаныбызда зур мәчет төзелде. Аны бит җәмәгать җитәкчеләрсез алар төзелмәде күбесе. Без аларны беләбез, кайсына күпме җитәкченең, кайсы кешенең өлеше кергәнне. Шуңа күрә без рәхмәтле, без шөкерле булырга тиешбез. Шул вакытта гына гаделлек була һәм шул вакытта гына Аллаһ Тәгалә безгә ярдәмен бирә. Һәм мөселман кешесе бу нигъмәтләрне күреп, бу иминлекне күреп, әлбәттә мин 80-ннән, анда 90-ннан артык регион өчен әйтмим. Ләкин безнең регионда, безнең Татарстаныбызда бүген бәрәкәт, бүген иминлек һәм безгә монда рәхәт. Без мондан китмибез, кем әйтмешләр. Безне булды 2000нче елларны, все китегез дип әйтүчләр булды. Безнең бабайлар монда яшәгән. Без килмешәкләр түгел монда. Шуңа күрә без үзебезнең гражданлык позициябызны күрсәтергә, барырга тиешбез. Алганда гына алып, аннарысын юк кирәкми дип әйтергә тиеш түгел. Без шуңа күрә җәмәгать әзерләнегез, барыгыз, үзегезнең тавышыгызны бирегез. Без шушы җирлектә, шушы мөселманнар, шушы илнең гражданнары, Аллаһ Тәгалә безгә иминлек бирсен. Шушы дөньяда барган сугышлар, әлхәмдүлилләh, илебез күрсәт алды үзенең позициясын Палестина буенча. Менә бүген без сезнең белән ничә җомгада рәхәтләнеп кулыбызны күтәреп Палестинага дуа кылдык. Бүген дә кылыйк, әлхәмдүлилләh. Ә без беләбез, гарәп илләрендә күпме имамнарны эштән алып аттылар. Ни өчен? Газы өчен дуа кылган өчен менә. Эштән алып аттылар. Ислам илләрендә, гарәп илләрендә куркак патшалары белән. Шуңа күрә безнең халәтебез башка. Шуңа күрә моны күрә белергә кирәк. Моңа шөкерле булырга кирәк. Я Раббым, сакла безне сугыш афәтләреннән. Бүген шул сугыш кырларында яткан егетләребезне, я Раббым, исән-сау кайтарсаң иде. Патшаларыбызның күңелләренә аек акыл, хикмәт биреп, я Раббым, шушы сугышлар туктап, иминлектә, хәйрлелектә яшәргә Раббым насыйп итсә иде. Я Раббым, безне дошманнарның мәкерлекләреннән сакла. Ачлык, ялангычлык афәтләреннән сакла. Илебезгә, җиребезгә, милләтебезгә иман бир, тауфик бир, һидаят бир. Раббым, бер өммәт булып, бер халык булып, Раббыбызга гыйбадәт кылып, Раббыбызга шөкер итеп яшәргә Раббым насыйп әйлә. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.